Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Мавлютов Арслан Фәрит улы хөрмәтенә яңгыратабыз. Матур туган көне белән ихластан кытлап, аңа җылы теләкләрен әнисе Алиса, яраткан тормыш иптәше Гөлнара, улы Усман, кызы Амина, кайнатасы Нурали, кайнанасы Дания җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы алмам, йөрәгемне üzгән баламны 34 ел элек күкрәгемә кыстым. Ул чак иң бәхетле мизгелем булгандыр гомеремнең. Ылы ышаныч, өметләр баглап, йөрәгемнең парасын өйгә алып кайттым. Улы мәкияттәгедәй көннәр сайын түгел минутларда үсте. Бүген үткән елларыма борылып карыйм да, бәлки балам миңа еш кына үпкәли дә булгандыр дим. Чөнки аңа карата миңа еш кырыс та, таләпчән дә булырга туры килде. Әмма шушы тәрбия аркасында бер генә дә аның өчен йөземне кызартырга булмады. Вакыт узды. Алтын алмам олыгаеп үз гаиләсен корды. Кадерле киленем Гөлнара белән бүгенге көндә инде алар 2 балаларын тәрбиялиләр. Гаиләсен тәэмин итер өчен ул бер генә дә тик тормый. Карап сиңа балам, тәрбиеңә куйган көчем бушка узмаган икәнен аңлыйм. Кадерлем, рөхсәт ит сине юбилеең белән котлап, ихластан саулык, исәнлек теләргә. Гаиләңдә тынычлык, иминлек һәм бәрәкәт тантана итсен. Мәхәббәтегез сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Татлы алмаларыгыз, балаларыгызны башлы күзле итеп, әтиле әниле үстерергә язсын. Яраткан ирем, әнинең сүзләрен дәвам итеп, мин дә котлыйм сине туган көнең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә тигез, озын гомер ит. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм, алтыным. Әле ярый без очрашканбыз да синең белән калышканбыз. Синең янәшәңдә мин үземне бәхетле хис итәм. Рәхмәт бар булганың өчен. Меңнәр арасында бердән берем, синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин, сине таптым гомер юлымда, синең белән белдем сөю барын, хәзер инде гөлсин уемда. Кадерле киявебез, без дә сиңа карап сокланып горурланабыз. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаларың өчен бик кадерле әти син. Безгә килгәндә, көн сайын Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланабыз. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомерләр язылсын акыллыбыз алдада. Сөбханаллах, мәшәаллах, акыллы, тырыш, затлы. Кадерле син барыбызга, шөкер, гаиләң дә артты. Сөекле ир, үрнәк әти, гомергә шулай булсын. Нигезеңә дуга иңеп, иминлек артып торсын. Бәхетләре ашып торсын, саулыгы какшамасын. Юлларыңда кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Кадерле Арслан Фәритович, туган көнең котлы булсын. Алдагы җыр сезнең өчен генә яңгырый.
yazmışlar, yolların bir gelle biter biz.